Сатып алучыларны гармон ярдәмендә җәлеп итәләр. Кем милли бизәкләр төшерелгән бизәнү әйберләре сата, кем уен кораллары белән сәүдә итә, ә берәүләр татар курчакларын ясау белән мәшгуль. Кичкенә генә шитекләр, күлмәк, хәситә, изю, калфак, bütün элементлары шул курчакта. Янда гына төрле милләт халыкларын җыйган тагын бер мәйданчык биредә. Һәрберсе үз традицияләре, йолалары белән таныштыра. Башкортлар мәсәлән кунакларны бал һәм кымыз белән каршы алалар. Бал булган, кымыз булган, биш бармак әзерләгән булганнар һәм баурхак, һәр вакытта баурсак булган. Сәүдә дә гөрли, уен көлке дә тынмый. Сәхнәдә буадан килгән Сөембикә ансамбле. Җыр-моңнар аша телебезгә, милләтебезгә мәхәббәт уятабыз диләр. Бик зур әһмият дип уйлыйм. Татар телендә инде татарча җырларыбыз безнең бик күп. Репертуарыбызда татар җырлары күп. Татар халкының җырларын саклап, татар гадәтләрен саклап калырга тырышабыз. Татар халкында һөнәрчелек һәм сәүдә итү элек-электән үк киң таралган була. Бу базар көнчыгыш һәм көнбатыш юллары кисешкән җирдә урнашкан. Болгар шәһәрендә Ага базар дигән урын булган. Монда инде 10нчы гасырдан ук Болгарга килеп, зур сәүдә эше алып барганнар. Менә бүген дә шушы бәйрәмне, шушы Ага базарны без яңарту максаты белән керештек шушы эшкә. Фестиваль халыклар бердәмлеге елында уза. Ага базар быел беренче генә тапкыр оештырылса да, биргә инде 600ләп катнашучы һәм 1000нән артык кунак килә. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйддинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.